Чөнки үсәле һаман шуннан башлап, гөрләп яши шанлы Казан һич картаймас. Чөнки үсәле һаман. Әйсен китәр гүзәллеккә тау башында таш кирмән, бер якта туган авылым, анда бар ди тегермән. Бик матур Ева минең пирамида гел сакта, нәкирләр бәдрафе кебек, хәрефе һәр якта. Бик матур Ева минең пирамида гел сакта, нәкирләр бәдрафе кебек, хәрефе һәр якта. Миллион товар сата бүген Вьетнам базары, ярты Кытай. Бездә яшәп ята бугай мәрхүм Тукай. Кайтса әгәр бу Казанга чумар иде, Камал башыннан Кабанга мәрхүм Тукай. Кайтса әгәр бу Казанга чумар иде, Камал башыннан Кабанга. Бер тиле ярты тәңкәсен мең ел элек югалткан, хәзер вакыты җиткәч кемдер тәңкәне тапкан. Югалту табуларны да күп күргән, Казан кала сатканнар сөембикәне, төзегәннәр манара. Югалту табуларны да күп күргән, Казан кала сатканнар сөембикәне, төзегәннәр манара. Мең ел буе урамнарда этләр туе, мескен шәһәр. Күпне түзгән тагын түзәр әгәр бетсә, байлык кисәләр төбендә кайгырмагыз. Запас бар Кабан күлендә әгәр бетсә, байлык кисәләр төбендә кайгырмагыз. Запас бар Кабан күлендә. Эйсен китәр гүзәллеккә тау башында таш кирмән, бер якта туган авылым, анда бар ди тегермән. Бик матур Ева минең пирамида гел сакта, нәкирләр бәдрафе кебек, хәрефе һәр якта. Бик матур Ева минең пирамида гел сакта, нәкирләр бәдрафе кебек, хәрефе һәр якта. Нәкирләр бәдрафе кебек, хәрефе һәр якта. Зур рәхмәт. Зур рәхмәт. Зур рәхмәт сезгә. Вадим, алып күрсен. Эй, Ходаем. Кырыгара кемгіз. Мен куркам. Үлем, жамагат. Ей, бәлекей. Ой, рәхмәт сезгә. Ой, рәхмәт, жаным. Ана куянды. Ой, рәхмәт сезгә. Бик зур рәхмәт сезгә, чын күңелдән. Җәмәгать кризис белән сез үзегезне кайгыртыгыз. Минем ата куян бар, ана куян бар. 30 суты җирем бар, 15 чиләк бәрәңем бар. Мин үлмәм. Эй, сабый. Нишләтергәсең моны хәзер? Тегесен кая куярга интектем башта. Үләм. Алып китегез. Аха, рәхмәт сезгә. Бик зур рәхмәт. Бик зур рәхмәт. Шок, җәмәгать. Хәзер нормальлашам мин. Эй, Ходаем.
Ярар, булган инде. Рәхмәт. Хәзер. Айгел җырларыңны тыңларга ияләштерде. Өйдә тыңлаган җырларың өчен акча түлисе дигән. Минме? Өйдә тыңлаган җырларың өчен акча түлисе булса, инде менә дигән квартир алыр идең дигән. Юк, шул җәмәгать. Алай гына квартиралы булып булмый. Илсия апа, сезгә бу прическа костюм бик килешә, Айгел дигән. Рәхмәт сезгә. Вьетнам базарыннан якын яшисез мәллә. Ике сүзнең берсендә Вьетнам базарын әйтәсез дигән. Юк, анда әйберләр очсызрак җәмәгать. Менә барып карагыз әле. Сезнең музыкантларыгызның футболкаларын сатуда булачакмы, булса кайда дигән. Юк, алар өчәү генә. Сезнең сүрәт төшкән плакатларны, футболкаларны каян табып була дигән. Булмаса ник киеп йөрер идем дигән. Сез минем кумир, шарык клубыннан дигән. Соңыннан плакатларны бирербез. Илсия 44 концерт куеп байып беткәнсеңдер инде амана монда. Нәрсәгә сиңа ул кадәр акча куясың аны дигән. Ай Аллам, мишәрләр турында берәр мәзәк сөйләгез әле дигән. Мин сәхнәдән сөйли торган мәзәкләр белмим. Илсия апа Порт Артурны җырлаганда тәннәр шымырдап китә, бигрәк җиренә җиткереп җырлыйсың дигән. Зур рәхмәт, тагын берсен генә укыйбыз да. Илсия Бәдретдинова, ялгышмасам, сезнең бит подтанцовкагыз бар дигән. Кая? Синтезаторда уйнаган егеттегез. Дорога из будущих-тан ким түгел дигән. 2 в 1, Чулпан Азат. Комплимент сиңа, Серега. Музыкантлар шәп, үзем дә горурланып йөрим. Алар